Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы матур эш көне телибез. Календар битләрендә 4 июль, пәнҗешәмбе. Бу көн тарихта нинди вакыйгалар белән истәлекле? Бу турыда алдагы минутларда. 1957 елның 4 июлендә Ил-18 пассажир очкычының беренче очышы була. 75 урынлы яки һавага 12 тонна коммерция йөге күтәргә сәләтле самолет үз вакытында иң табышлы булып санала. 1865 елның 4 июлендә Льюис Кэрролның «Алиса в стране чудес» китабы дөнья күрә. Шуңа да бүген бөтен дөньяда Алиса көнен билгеләп үтәләр. Бала күзлеге аша олылар дөньясына кагылышлы сорауларга җавап табучы иң популяр китапларның берсе ул. Шулай бүген иң үзенчәлекле бәйрәмнәрнең берсе – бәйрәмнәрдән ял итү көне. Бу тынлык белән ләззәтләнү, үзеңгә вакыт табу өчен менә дигән мөмкинлек. Татар сүзе. Нинди тирән мәгънәле, җанга кадерле, татлы сүз. Аллага шөкер, без татарларның әйтер сүзебез бар. Кадерле тамашачылар, сез дә әлеге мөмкинлекне кулдан ычкындырмагыз. Татар сүзе халыкара нәфис сүз телевизион бәйгесе кабат үз ишекләрен ача һәм сездән катнашу гаризаларын көтә. Бәйге турында тулырак белү өчен без бүген студиябызга Шаян ТВ балалар телеканалының башкарма директоры, баш мөхәррире Рамилә Әхмәтзакир кызы Сәхәбетдиновны кунакка чакырдык. Исәнмесез, Рамилә апа? Бик шатбыз сезне студиябызда күрергә. Ничек хәлләрегез? Biz бик рәхәтләнеп килдек татар сүзе турында сөйләргә. Чөнки татар сүзе ул шиксез, татар халкының шундый милли, зур бер бәйрәме ул татар сүзе. Әйе. Менә чынлап та, әле күптән түгел генә 4-нче халыкара нәфис сүз телевизион бәйгесен йомгак ясаган идек. Инде кабат хәер-фатиха алып, яңасын да башлап җибәргәнсез. Татар сүзе бит ул чынлап та рухи һәм әхлакый кыйммәтләрне саклаучы, буларны өзелмәс чылбыр белән бәйләүче иң уңышлы проект. Бу турыда комиссия рәисе Марат Готыфулы Әхмәтов та үз чыгышында әйткән иде. Сез bütün татарларны, bütün дөнья татарларын берләштерәсез. Афәрин димичә нәрсә дип әйтәсез инде. Рәхмәт, яхшы сүзләрегезгә, Айзилә, чынлап та менә бу бәйге безнең Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен саклау һәм Татарстан Республикасында яшәүче башка халык вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән бергә үткәрелә. Аны Яңа гасыр телерадио компаниясе үткәрә. Чынлап та менә без инде 5-нче тапкыр бу татар сүзен башлап җибәрдек һәм әлбәттә инде безнең яңалыкларыбыз бик күп. Татар сүзе дигәч кенә ул менә татарлар гына катнашмый анда, безнең үзебезнең республикабызда яшәүче Чуваш, Мари, Мордва халыклары да катнашалар. Әлбәттә инде быел безнең алар 2-нче тапкыр катнашалар. Ул безнең туган тел номинациясе дип атала. Быел да без шушы үзебезнең яраткан дус, тату гаилә бит инде безнең Татарстан Республикасы. Татарлар алар бөтен милләтләр белән дә бергә яши һәм менә безнең менә марилар да татарча белә, безнең мордвалар да, чувашлар да шулай угаймы. Һәм нәрсә дип әйтәсем килә, бу милләтләр үзләренең телләрендә чыгып, шундый чыгыш ясадылар, сөйләделәр, нәфис сүз осталыкларын күрсәттеләр. Һәм без инде шунда бик горурланып утырдык. Безнең үзебезнең милләтебезнең байлыгын, гомумән алганда, безнең байлык, милләтнең байлыгы нәрсәдә күренә? Менә башка халыклар белән дус булуда. Һәм инде әлбәттә инде безнең инде ул төп максат, ул туган телебезне саклау, әдәби мирасны пропагандалау, үстерү, шулай ук менә классикларның әсәрләрен популярлаштырасы килә, чөнки без бит инде бик күп яшь буын белән дә эшлибез. Аннары соң безнең әле татар сүзенең аның шиге юк, шиксез татар сүзе шиксез дип әйтәбез, катнашучылар арасында шик юк, 0 плюс. Безнең былтыр иң кичкенә катнашучыга 3 яшь булса, иң олы катнашучыга 96 яшь булды. Шуңа күрә монда һәркем үзенең осталыгын күрсәтә ала һәм әйтеп китәсем килә инде. Безнең Россия Федерациясендә яшәүче татарлар да монда актив катнашты былтыр. Ел саен алар шундый актив катнашалар һәм әлбәттә инде менә безнең талантлы башкаручыларны профессионал сәхнәгә без чыгарабыз, мөмкинлек бирәбез. Һәм әле кызык шунда, менә анда төрле һөнәр ияләре катнашалар. Кемдер безнең мич чыгаручы, ул шундый яхшы итеп шигырь сөйләп безгә язып җибәргән. Аннары
аннарысын кемдер безнең төрле һөнәр ияләре. Әлбәттә бит инде безнең өйрәнелгән мондый нәфис сүз бәйгеләрендә артистлар катнаша да һәм укытучылар катнаша дип. Ләкин безнең татар сүзе шиксез бик күп һөнәр ияләре катнашалар. Быел шахтёрлар да катнашты, хәтта һәм урыннар яуладылар. Чөнки татар халкының аның әдәби мирасы бик зур, уланы һәм шушы төрле халык, төрле милләтләр һәм шулай ук безнең татар халкының төрле һөнәр ияләре үзләренең эчендә булган байлыкны безнең белән бүлешәләр бөтен кеше белән. Һәм әлбәттә инде безнең Татарстан Яңа гасыр телеканалында бу безнең концерт булды, гала концертны күрергә мөмкин. Һәм шулай ук Шаян ТВның YouTube каналларында былтыр безнең 37 җиңүче булды. Быел да безнең 37 җиңүче була һәм алар арасында инде менә төрле безнең бар 10 яшькә кадәрле балалар да бар. Үзегезне, хөрмәтле тамашачылар, шигърият һәм прозада сыный аласыз. Үзегез язган шигырьләр белән дә катнашырга була. Проза белән дә шулай ук инде. Менә безнең инде номинациялар билгеләнгән һәм номинациялар турында без әле алга таба сүз алып барырбыз. Әмма инде сез бит әйттегез, төрле һөнәр ияләрен берләштерә дип. Сүзегезгә дәлил булсын инде. Әйдәгез әле барлык тамашачыларыбыз белән шушы матур видео үзәкләренә карап китик. 1938 елның июнь айы. Уфа, темір юл вокзалы. Ул кичтә безне бер төркем халык дошманнарын тагын каядыр алып китәргә дип вокзалга китерделәр. Һәм шундук бер Столыпин вагоны янына тезләндерделәр. Якында гына бер яшь бала кычкырып елап җибәрде. Нинди нарасый? Кайда? Кем баласы? Артта безнең кебек үк тезләнеп яшь кенә бер шигән хатын утыра. Өстендә кирле, йыртылып беткән кат-кат күлмәк һәм төсе уңган зур шәл. Шул шәл эчендә кечкенә сабый күзләр, шымырт күзләр ялтырый. Тикшерү башланды. Конвой башлыгы безне урап торган конвоирларның берсенә эндәште. Иващенко, ал баланы вокзалдагы дежур милиционерга илтеп тапшыр. Иващенко тиз генә йөгереп килеп хатынның күкрәгенә кулын сузган иде, кинәт аның битенә шап итеп хатынның кулы төште. Конвой башлыгы тамбурда басып торган проводницага нидер пышылдады. Аннары шигән хатынын ашыктыра башлады. Әйдә үләксә, йөгер теге вагонга. Тизрәк. Балалы хатын абына сөртенә баскыч төбенә килеп җитте. Ул арада өстә басып торган проводница елмаеп: "Бирегез балагызны, мин тотып торыйм", диде. Шигән хатыны баласын проводницага бирүе булды, шундук шап итеп ишек ябылды. Хатын акырып җибәрде: "Мишутка!" Ул арада күрше вагонның ишеге ачылды, һәм аннан теге проводница кызыл чүпрәккә төргән баланы конвоирга сузды. Тегесе бик шыксыз, уңайсыз рәвештә төргәкне алып култык астына кыстырды да вокзалга таба йөгерде. Поезд кузгалды. Әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем. Син туган тел аркалы. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектә киләгән. Аннары төннәр буя әпкәм хикәя сөйләгән. И туган тел. Һәр вакытта ялдымың белән синең. Кескенәдән аңа сылган саттыгым койгу минем. Яна музей Казан үзәгендә. Яна таңда дәүләт музее. Яна кебек гүя бабам йорты. Яна кебек минем үз ием. Ут эчендә энҗе, асыл ташлар, кул язмалар, нәсел башыбыз, гасырларны салып җилкәләргә, подвалларга китап ташыбыз. Бу китаплар инде ничәнче кат,
исән чыккан яудан, янгыннан, гасырларның кара табы булып битләренә кырым ягылган. Тәрәзләрдә нургый кара төтен шомга салып якын тирәне, яна музей, әйтерсең лә яна халкыбызның соңгы кирмәне, үрле ялкын. Гасырларга үрли, үткәннәрдән күчә бүгенгә, күчә ялкын ил һәм халыкларга, күчә ялкын безнең күңелгә. Безнең тарих ничә тапкыр янып, күтәрелгән көлдән, күмердән, патшалардан чыккан янгыннарны утка кереп халык сүндергән. Янәшәдә Җәлил, ул богаулы, күзләрендә халкым газабы, богауларны өзеп ташланыр күк сакылар өчен уттан казанны. Янды музей. Ә без һаман исән чыктык тагын янгыннан. Подвалларда бүген безнең тарих. Тарих биктә, музей ябылган. Яшәсен аналар, күп булсын балалар, гаилә башлыгы булсыннар аталар, күп булсын якыннар, әбиләр, бабайлар, абыйлар, апалар һәм башка туганнар. Аллаһның бүләге, яшәүнең бизәге, җәмгыять терәге, зур тату гаилә. Исәнлек, иминлек, тормышта җиңеллек, уңышка ирешү сәбәбе гаилә. Бик матур чыгышлар. Бик матур чыгышлар чынлап. Йөрәгебезгә сары май, чөнки менә татар сүзе тәмамланды. Апрель айында, Тукай айында тәмамлана инде ул безнең һәм Тукай айында башланып та китте. Һәм безгә бик күп кенә хатлар яздылар. Бик зур рәхмәт сезгә. Аеруча менә Удмурт халкыннан безгә без бик актив катнашучылар бик күп булды инде, гаризалар күп булды. Хәзер дә бик күп ниләр гаризалар киләләр. Һәм менә шушы төрле милләт вәкилләре безгә рәхмәт яздылар. Әлбәттә инде шулай ук безнең менә укучыларыбыз, татар телен укытучылары бу безнең өчен без дәресләрдә кулланабыз, аларны рәхмәтләрен җиткерделәр. Һәм әлбәттә инде менә мин үз чиратымда шушы туган телләр комиссиясе рәисе Марат Гатыфулла Әхмәтовкә аерым рәхмәт әйтәсем килә, чөнки ул аны безнең Яңа гасыр телерадио компаниясына шундый зур ышаныч белән бирде. Әлбәттә инде менә без телевизион кадрларда табабыз шушы татар сүзе буенча. Безнең Шаян ТВга да бик күп балалар таптык, шулай ук ТНВ каналында да актив катнашучы шундый бик күп кешеләр таптык. Әйе. Безнең өчен бик зур мөлкәт бу. Бик яхшы. Әминә апа, менә бәйгедә катнашу шартларына да аерым тукталып үтәсе килә. Сез бит инде үзегез дә анда менә жюри әгъзасы булмасагыз да жюри әгъзалары белән һәрвакыт хәбәрдә торасыз һәм күрәсез. Менә быелгы катнашучыларга бераз киңәш буларак яңрасын әле. Менә нәрсәләргә игътибар итәргә кирәк? Бәлки нинди әсәрләрне сайларга киңәш итер идегез? Әлбәттә менә тамашачыларга теләк, гомумән алганда бәйгедә катнашучыларга шуны әйтәсем килә киңәш итеп. Әлбәттә инде безнең халык шундый уңган бит инде, ул инде аны шундый зур иттереп төшерәсе килә. Ләкин анда бик гади, аласыз телефонны, язасыз үзегезне, шигырегезне яки әсәрегезне телефонга төшерәсез яки сезне төшерәләр. Һәм менә шулай гади генә, җиңел генә ул шундый безнең бәйге төшереп җибәрергә кирәк. Һәм безнең ул ТНВ.ру сайтында һәм Шаян ТВ.ру сайтында аның бар ничек гаризалар тутырырга. Әлбәттә инде әсәрләргә килгәндә үзегез яраткан әсәрләрне мөмкин катнашырга, үзегез теләгән әсәрләрне яңгыратырга мөмкин. Һәм безнең инде классик әсәрләр дигәч инде классик язучылар дигәч гел, мәсәлән Муса Җәлил, Тукай әсәрләрен күп язалар, инде без бик шатланабыз. Ләкин менә безнең яшь язучыларны да, яшь язучылар һәм яшь шагыйрьләрнең әсәрләре дә яңгырый, һәм без үзебез әле яшь шагыйрьләрне, яшь язучыларны да ачабыз. Менә шушы татар сүзе аша әйтәм бит, татар сүзе шиксез ул бөтен яктан да. Һәм инде менә балалар да катнаша дип әйттек бит инде, төрле номинацияларда җибәрергә мөмкин. Бу төрле номинацияларда катнашырга мөмкин, бер генә номинациядә түгел. Әйе, мәсәлән, безнең бар 10 яшькә кадәр категориядә шигъри номинациясе һәм шулай ук проза номинациясендә бар 10 яшькә кадәр, 11 яшьтән алып 17 яшькә кадәр бар, 17 яшендә кертеп катнашырга була. 11 яшьтән алып 17 яшькә кадәр һәм 18 яшь плюс бар. Һәм безнең әле
7-8 яшь һәм өлкәнрәк катнашучылар шулай ук проза һәм шигърияттә катнаша алалар. Үзе язган шигырьләрне, үзе язган әсәрләрне сөйләүчеләр катнаша алалар. Анда 15 яшьтән катнашып була үзе язган әсәрләр буенча. Иҗади гаилә безнең бар. Менә гаиләләргә аеруча рәхмәтлемен. Шундый алар безнең 4-5 балалы гаиләләр шундый актив катнаштылар. Быел бик күп катнаштылар алар безгә. Бик зур рәхмәтлемен. Һәм әлбәттә инде профессионаллар катнашучылар безнең театр өлкәсендә һәм шулай мәдәният өлкәсендә эшләүчеләр бик актив катнаштылар. Мәсәлән, безнең быел җиңүче булып беренче урынны алды Фәнис Җиһанша. Менә аның әле күптән түгел юбилее булды. Шуңа күрә юбилее белән дә котлап китәбез Фәнис әфәндене. Чынлап та менә профессионаллар ни катнаша дигән сораулар да бездә яңгырый. Профессионаллар алар күрсәтергә тиеш сәхнәгә чыгып, ничек әсәрне җиткерергә тамашачыга. Чөнки әсәрләр барысы да бай, шундый бөтен яктан килгән. Менә без бит аның ул бит инде безгә тәрбия ягыннан да бик зур роль уйный. Менә бу әсәрләр, шигырьләр, теге сөйләү бер хәл, аның менә эчтәлеген тыңласаң, залда бик күп кеше елап утырды. Ул бер караганда мин ул юрадым улаларны шатлыктан да, чөнки менә без үзебезнең телебездә шундый матур әсәрләр яңгырата алабыз. Икенчесен ни өчен елаганнар, аларга менә бу әсәр аларны тетрәндерде. Безнең язучыларыбыз, безнең шушы әсәрне язучылар шуны тетрәндерә ала торган әсәрләр язганнар. Бу бит инде тагын бер зур байлык. Шулай бит безнең милләт өчен. Шулай. Рамилә апа, мин сезне тыңлап утырам. Чынлап та сез татар сүзенең бар ямен, бар тәмен белеп сөйлисез. Шул кадәр рәхәт. Менә ничә ел бит инде сез шушы татар сүзе дәрьясында йөзәсез. Менә шундый сорау бирим әле. Татар сүзе сезнең өчен нәрсә? Менә ул татар сүзе бәйгесен безгә эшләргә дип биргәч, ТНВ каналына инде әлбәттә менә шанып тапшырдылар безнең Шаян ТВ каналына. Мин бик рәхмәтлемен. Без инде башта куркып та калдык. Шундый зур бәйге, монда бит балалар түгел, өлкәннәр дә инде. Минем өчен ул бик зур багаж дип әйтимме соң, менә байлык ул, мирас. Шушы мирасны безгә тапшырдылар һәм без ул мирасны киләчәк буыннарга да җиткерергә тиеш. Һәм без аны шигырь сөйләп, әсәр сөйләп кенә түгел, менә аның эчтәлегенә дә игътибар итеп, аның бит әле елдан-ел менә Айзилә арта, төрле язучыларның күплелеге дә арта һәм әсәрләр дә төрлеләнә. Бер үк әсәрләр генә түгел, гадәттә бит кайбер бәйгеләрдә гел бер үк әсәрләр яңгырый мәсәлән. Монда бит без бик күпне беләбез. Мин үзем дә бик күп әсәрләрне ачтым һәм яңадан карадым. Мин аларны инде бәлки яттан беләмдер, эчтәлегендә бик яхшы беләм. Ләкин аны менә сәхнәгә гади һөнәр иясе чыгып сөйләгәч, мин аны яңадан ачтым. Кара әле, шуның хәтле язучы бит менә шушыны җиткерергә теләгән. Яшь буын бит инде менә әллә ничә еллар язылган бар әсәрләрне сөйләр һәм әле генә язылган әсәрләр дә бар. Менә безнең мин шатланам, менә шушы татар сүзендә катнашкан кешеләрне күреп, алар белән аралашып бик нык шатланам һәм бик горурланам. Аннары соң минем үземнең менә миндә көч һәм энергия арта. Шулай Рамилә апа. Һәм инде тагын бер тапкыр барлык тамашачыларыбызга мөрәҗәгать итәбез. Татар сүзе бәйгесендә катнашыгыз. Һәм әлбәттә инде җиңүче дә булыгыз. Бик зур рәхмәт Рамилә апа, бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. 2 миллион сум акча тасыгыз килсә, татар сүзендә катнашыгыз. Бик зур рәхмәт. Бүгенгә шулар иде, без сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.